Милади 7 октябрь айы башланса, хижри календарда саваплы ойларның берсе – Рабигыл әуәл дәвам итә. Мәчет мәдрәсәләрдә әлеге айга багышланган дини чаралар үтә. Шәриф мәчетеннән Мөршидә Җихан репортажы. Мәхәллә халкына иман нуры өләшүче Чабакса бистәсе мәчетен Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексының ветераннар советы рәисе Марс Алиев төзеткән. Иман йорты аның әтисе Шәриф исемен йөртә. Мәчет янында гына мәгърифәт үзәге. Нәкъ шул бинада Совет районы мөхтәсибе Рөстәм Вәлиуллин мәхәллә халкына Мәүлид айы фазиләтләренә багышланган вәгазь сөйләде. Рөстәм хәзрәт Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин әманәтендә үтәде. Озак еллар авыл хуҗалыгы тармагында эшләгән һәм милли гореф-гадәтләрне, ислам кыйммәтләрен саклауга, ислам дине үсешенә зур өлеш кертүчеләргә рәхмәт хатларын тапшырды. Дин өлкәсендә ярдәм итүен без һәрвакыт күрергә, кадерләргә тырышабыз һәм менә бу мөфтиебезнең дә аманатын үтәп, рәхмәт хатларын тапшырырга насыйп булды миңа. Рәхмәт хатына лайык булган Раил Зияддинов Татарстанның авыл хуҗалыгы тармагында 50 елдан артык эшли. Туган авылы Әлкигә һәр даим ярдәм итә. Мин Камил хәзрәткә бик рәхмәтле. Аны каян уйлап чыгарганнар менә мондый шундый мактау кагазын, мактау грамотасы сөйли дигәндә, ул бик дөрес. Шундый ук рәхмәт хаты белән туган авылы Исәктә мәчет төзеткән. Елда регионара мөнәҗәтләр конкурсы оештыручы Казан шәһәрендә буа якташлык җәмгыяте президенты Ирек Закиров та бүләкләнде. Мөршидә Җихан, Татарстан яңалыклары.